Лениногорск. Биш пышмақ 02. Кеттік. Сәлем, нешіктер қорқыныш болып кетті. Мен бүтін штрафларыны төледім. Кәйфләрігіз нешік, қыздырға әзір ме сахнада? Әйе! Рәхмәтләрігізні кімге білдіресіз? Рәхмәтләребезне біз шәһәребезнең мэры Рагат Гөлякзамовичка һәм Лениногорск шәһәренең 11-нче гимназиясының директоры Флёр Рахимовнага белдерәбез. Әфәрін, әйдәгіз, қыздырығыз, алға, оңышлар сізге. Қаршы алабы. İsənməsiz, sizin qarşınızda Лениногорск şəhərinin 5 pışmaq 02 komandası. Күп кеше белми, Лениногорск ул шәһәрме, авылмы, яки Бауман урамында булган бер кибетме? Шунлыкта ул шәһәр типындагы авыл. Беләсез килсә, без полиция сыйныфыннан. Безнең сыйныфның бер уңайлыгы бар. Җыелыштан соң әтидән безгә котеләкми, чөнки без законнарны беләбез. Безнең сыйныфтагына сугышырга өйрәтәләр. Ул программа буенча түгел дә инде, салган физрукның теләге. Тик безнең сыйныфта гына пышмакка бастырмыйлар, 15 суткага ябалар. Бер чынлагыз, сезнең юмор хиссегез безнең клубыбызда. Чөнки начар мәзәкләр кулга алынган. Су анасы батып үлгән. Берәү калган икән әле. Башлыйбыз. Киттек! Полиция хезмәткәрләре кара картаны чапканда теләгән транспорт куллана ала. Лениногорскта булган бер хәл. Бабай, чаптыратыңы! Кара китә бит инде китә! Кызым, борчылма, ул минем күрше. Һәр әти-әни баланың беренче сүзләрен бик көтеп ала. Идә булган бер хәл. Әтисе, кара әле, безнең балабызның беренче сүзе нинди булыр икән? Нинди сорау инде бу? Әти була? Юк, әни була. Әти. Әни. Әти. Әни. Әти була. Күрше. Нәрсә? Әти диде ул, әти диде. Безнең белән генә мондый хәл була ала. Коткарыгыз, кем булса да коткарыгыз. Сине беркем дә ишетмәй. Ох, шуканчык! Көпә-көндез урам уртасында кем шулай эшли инде? Кем шунда кыска юбка киеп йөрөй? Ике гашык полиция хезмәткәрләре. Сез кулга алынасыз. Нигә? Минем йөрәкне урлаганга. Син килдеңме? Әйе. Синең янында минем йөрәк дөп-дөп итә. Ә минеке уй итә. Минем мәхәббәтем след сериалы шикелле. Ничек ул? Ул мәңгелеккә. Син КПЗдагы бомж шикелле. Нигә? Синең яныңда тыным кысыла. Бәгърем, обыщи мине. Син беләсең нәрсә мин яратам? Бу нәрсә? Бәләкәй наручниклар! Син шундый романтик. Подполковник романтик. Кадерле жюри әгъзалары, безгә начар бал куймагыз. Чөнки киләчәктә нәрсә булганын берсе дә белми. Бүген сез безгә, иртә без сезгә. Hey! Кышлар, Лениногорск, биш пышмақ 02.
Жюри әгзалары, bu шығышны нишек бәялисез? Ренат бірінші тапқыр елмай тұрған смайлик көтәрді. Ришат Моңсу. Тәбрис елмая. Жәуит абый ойлап отыра. Ойваз. Юк! Ойваздағы Моңсу смайлик. Жәуит абый елмая әлбәттә 2 Моңсу смайл болды. Қызлар, егетлер. Әдәгіз тыңлап кеттік. Ойваз. Аңлатырға керек инде. Yok sizde yok. Yigitler kızlar korkuttular. Şoňa görä bek uzak oýlandy. Mында men gene tugul ihtibar etken bolsaňyz barlyk jüri ägzälär bek uzak oýlady, diýme. Min äli ýaş kişi, Jawit abi uzak oýlady da, men diýsizden bir pensiýaga gitešäpmi şoňa görä. Men nerse goýsam da möhüm tugul idi. Men indi özümniň üstüme jogaplylyk alyp,äligi Moňsuz Maýlykny goýdum. Nik digende Өтті, yok. Mında formada turgan yigitlerge, kızlarga cevapını da ulşap aşırga kerek. Şoyarırga, üstlerge äli jirlik bar. Айваз, bu xayrli irte Австралия тапшыруу түгел еді, емқақла. Jirlik bar aytan bit, äli şoyarırga, özlerinin şoyarulары üstünde işlerge bula, dep ulayım. Әфәрін командаға бик зур рәхмәт, алқышлар, рәхмәт сезге. Бик зур рәхмәт.